Сеңрән авылында яшәүче, безнең өчен кадерле булган кияүбез, җизнәбез, бажабыз Хәмзә Рәшит улы Бакиров 2 апрель көнне үзенең туган көнен билгеләде. Шушы күркәм бәйрәме уңайыннан якыныбызга иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кадерлебез Сеңрән авылында Рәсимә һәм Рәшит Бакировларның 5 балалы тату гаиләсендә 2нче сабый булып дөньяга аваз салган. Әти-әнисенең иң яхшы сыйфатларын үзендә туплаган егет кечкенә чагыннан ук хезмәт яратып, тырыш булып үсә. Сеңрән 8 еллык мәктәбен тәмамлагач, югары яркәйдә һөнәри училищеда тракторчы һөнәрен үзләштерә. Ватан алдындагы егетлек бурычын үтәп кайткач, хезмәт юлын туган хуҗалыгында Максим Горький исемендәге кооперативта механизатор булып башлый һәм бүгенгәчә һөнәренә тугры кала. 35 ел гомерен әлеге һөнәргә багышлаган якыныбыз эшен яратып башкара. Намуслы хезмәт сала, һәр вакыт мактаулар сафында. 1989 елда кызыбыз, апабыз Фируза белән матур гаилә кырдылар һәм бер кызга, Гөлшатка гомер бүләк иттеләр. Аны укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Ул бүгенге көндә тормыш иптәше Рөстәм белән Татарстан Республикасының Яр-Чаллы шәһәрендә яши һәм эшли. Бакировлар тормыш юлларын матур үтүе, эш сөяр, кунакчыл булу белән күпләргә үрнәк. Аларга сокланмаган кеше юктыр. Матур итеп йорт салып керделәр, абзар тутырып мал-туар, кош-корт асрыйлар. Бакчада җиләк-җимеш үстерәләр. Кем генә килеп кермәсен, һәр вакыт ачык йөз, мул табын белән каршы алалар. Шуңа да иләренең һәр почмагыннан җылылык, рәхәтлек бөркелеп тора. Читтән караганда җизнәбез кемгәдер туры сүзле, усал булып тоелса да, ул һәр вакыт дөрестлек һәм гаделлек ягында. Аның тагы бер күркәм сыйфаты, кем мөрәҗәгать итсә дә, бер кемне дә кире какмый. Ярдәм кирәк чакта матур сүз сөйләп, буш вәгъдәләр бирми. Килеп туган проблемаларны тиз арада хәл итү хәстәрен күрә. Кирәк икән, акыллы киңәшен бирә. Туганнарга, дусларга гына түгел, күршеләренә дә игелекле ул. Улы йөрәкле, киң күңелле булуын аның авылдашлары да яхшы белә. Шуңа да ихтирам һәм хөрмәт итә. Тормыш баскычыннан күтәрелгәндә сикәлтәле юллар узып, күпне кичергән булса да, ул көчле рухлы, ныклы ихтиярлы ир узаманы. Гаиләсен генә түгел, туганнарын, якыннарын үз канат астына алып, кайгыртучанлыгы, ихтирамы һәм кадер-хөрмәт күрсәткән өчен без аңа зур рәхмәтлебез. Тормышыбызда нинди авырлыклар очраса да, без аларга сыенабыз, акыллы киңәшләренә таянабыз. Кадерле кешебезне 55 яшьлек юбилей белән котлыйбыз. Ихлас теләкләребезне җиткерәбез. Гомернең озынын, сәламәтлекнең ныклысын, бәхетнең, шатлыкларның чиксезен телибез. Кызыбыз, апабыз белән киләчәктә дә тигез, күпләргә үрнәк булып, кызыңның, кияүеңнең, якыннарыңның игелеген күреп, мул тормышта яшәргә Ходай насыйп итсен. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында, ак чәчәкләр кебек бәхет яусын, яшәү дәрте һич тә сүнмәсен. Юллар кебек озын гомер сиңа, кайгы җиле бер дә тимәсен. Заман сынаулары читләп үтсен, яшәү дәрте һич тә сүнмәсен. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Аны яратып, хөрмәт итеп, әбисе Нәҗүдә, бабасы Шамил, балдызлары, бажалары Лейсән Салават, Лилия Вилдан, Гөлназ Илдар, Лира Роберт балалары.
Хөрмәтле юбилярыбыз Хәмзә Рәшит улы, сез бүген көтеп алган бәйрәмегез көнендә якыннарыгыз тарафыннан матур котлау сүзләре, изге теләкләр ишеттегез. Киләчәктә дә Ходай Тәгалә сезгә куанычлы мизгелләрне күп насыйп итсен. Максатларга ирешеп, дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, исән-имин гомер итәргә язсын. Кадерле кешеләрегезнең җыр бүләге сезнең өчен яңгырый. Балкып тора гомер көндәлегендә, без җыелдык тәбрикләргә, туганнар белән бергә. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Сокланырлык гомер юлың уңган диеп хәрештә, бишле куйган Хак Тәгалә, бишле куйган фәрештә. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Туган җанлы булган өчен, бишле диләр туганнар, бишле диләр тормышыңа, яннарыңда булганнар. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бишле куядысылар, шындыз булганың өчен. Яңадан бер 55-не үтәрлек булсын көчен. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн.